Бисмилла рахман рахим. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, ва аля алихи ва асхабихи аджмаин, ва ман табиахум бил ихсани иля яумиддин, ва саллама таслиман кафира. Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахим, ва аля али Ибрахим, иннака хамидун маджид. Аллахумма барик аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад, кама баракта аля Ибрахим, ва аля али Ибрахим, иннака хамидун маджид. Барча аламнарны юктан бар кылган Раббыбыз Хак Субханаһу ва Тәгаләгә хәмде сәна мактауларыбыз булса иде. Һәм дә аның шушы җир шарына җибәрелгән пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түрләребезгә чыккан шалават шәрифләребез ирешсә иде. Һәм дә аның күркәм сәхабәләренә һәм дә гаиләсенә Аллаһның рәхмәтләре ирешсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Тәгалә шушы җомга кичләребезне, җомга көннәребезне безнең өчен мөбарәк кылса иде. Җомга белән җомга арасында кылынган гөнаһ хаталарыбызны, хата кимчелекләребезне ярлыкаса иде, инде кылынган изгелекләребезне кабул әйләсә иде һәм шушы Шәгъбан аен безнең өчен мөбарәк кылып, инде бу айда һәм дә бу көннәрдә безне бөтен начарлыклардан, бөтен бәла-казалардан, чир-сырхаулардан, бөтен начарлыклардан сакласа иде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Бүгенге вагазда сезнең белән күркәм бер кыйссаны укып китербез. Инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәни Кәримдә бик күп кыйссалар китерә. Аларның күбесе инде пәйгамбәрләр кыйссалары. Инде Гайсә кыйссасы, пәйгамбәребезгә җибәрелгән Нух алейһиссәлам кыйссасы, аннары калган шушы Салих, Худ пәйгамбәр кыйссалары. Ләкин инде иң күп зикер ителгән, Коръәндә иң күп зикер ителгән кыйссалардан берсе ул да булса Муса алейһиссәлам пәйгамбәрнең кыйссасы. Муса алейһиссәламның пәйгамбәрнең кыйссасы. Ләкин инде шушы кыйсса безгә тулысынча, ягъни бер сүрә иттереп, яисә берничә аятта тулысынча безгә укытылмый. Аллаһ Тәгалә тулысынча ул кыйссаны җибәрми. Ул төрле-төрле сүрәләрдә Төрле якларын безгә җибәрә. Ягъни бер кыйс, шушы кыйссаның бер ягын бер сүрәдә җибәрә, икенче ягын икенче сүрәдә җибәрә. Ни өчен дигәндә, Аллаһ Тәгалә төрле вакыйгаларга бәйләп, шушы пәйгамбәрне һәм аның сахабәләрен төрле әхлакларга өйрәтә, сабырлыкка өйрәтә, инде шушы вакыйгаларда ничек үзләрен тотсыннар дип, аларга күрсәтә. Бу кыйсса безгә нәрсәне сөйли? Ягъни бу кыйсса иң беренче нәрсәдән башлана? Фиргаун турында Аллаһ Тәгалә сөйли безгә. Фиргаун ул инде Мисыр шәһәрендә яшәгән була һәм дә шушы Мисыр шәһәренең ул инде диктаторы була. Ягъни аның патшасы була. Бик каты рәвештә инде үз халкын тота. Анда инде нәрсәкәй шушы идарә итә. Һәм дә инде ул Мисыр шәһәрендә инде Муса пәйгамбәрнең халкы яши. Бану Исраил халкы. Русча әйткәндә, еврейлар халкы. Һәм дә шушы Бану Исраил халкы ул анда кол була. Фиргаун аларны кол итеп тота. Аларны иң начар эшләрдә эшләтә. Басуга чыгара, инде уңыш җыерга, чәчүгә һәм дә калган шушы хезмәтче итеп, кол иттереп тота үзләрен, шушы Бану Исраил халкын. Һәм дә инде көннәрдән бер көнне Фиргаун төш күрә. Куркыныч бер төш күрә. Шушы төштә ул инде нәрсәкәй? Күктән ялкынлы бер йолдыз күрә. Шушы йолдыз аның сараена төшә дә Фиргаунны үтерә. Һәм куркып ул инде уяна һәм күрәзәчеләрен чакыра. Күрәз, күрәзәчеләрне чакыргач, аларга үз төшен сөйли һәм дә күрәзәчеләрдән иң галиме аңарга әйтә, Әй Фиргаун, Бану Исраил, ягъни синең кол итеп тоткан шушы еврей халкыннан бер яшь егет чыгачак, ул синең һәлакәткә дучар булуыңа бер сәбәп булачак, ди. Ягъни ул синең үлемеңә сәбәп булачак, ди. Еврейлардан чыккан бер егет. Һәм дә Фиргаун шундук гаскәрләрен чакыра да аларга әмер итә. Сез, ди, Бану Исраил шушы колларыбыздан туган яңа малай балаларны үтерегез, ди. Бөтен туган малайларны үтерегез, кызларны калдырыгыз, ди. Ни өчен кызларны калдыра? Чөнки кемгә эшләргә? Ягъни әгәр дә бөтен кешеләрне үтерә башласа, аларның инде коллары калмаячак, басуда, инде башка җирләрдә эшләүче кешеләр калмаячак. Шуның өчен әйтә, сез бөтен малайларны үтерегез, ди. Ләкин инде аның файдасы булмаячак, чөнки еллардан бер елны Муса алейһиссәлам туа. Муса, Муса алейһиссәлам туа һәм дә инде әнисе аны сандыкка качырып, сандыкны Нил елгасына ата. Нил елгасына ата да һәм шушы сандык туп-туры сарайга бара. Ягъни Нил елгасы шушы сандыкны Фиргавеннең сарае янына ташлый. Һәм дә инде Фиргавеннең хезмәтчеләре ул вакытта урамда булалар, бакчада булалар, һәм дә инде Фиргавеннең хатыны да шунда була. Һәм дә хезмәтчеләре шул сандыкны алып карыйлар да, анда бала табалар. Инде Асия исемле хатыны була Фиргавеннең. Шушы Асиягә алып баралар баланы, һәм дә Асия инде ул баланы үзендә калдыра. Фиргавен белә, шушы баланың еврейлардан булганын белә. Ләкин инде Асияне жәлләп, чөнки Асиянең балалары юк иде. Ул Асия, пәйгамбәрнең хатыны, аны нәрсәкәй үз баласы иттереп калдырырга тели. Һәм дә инде Фиргавен аңара рөхсәт бирә, һәм дә Фиргавен шушы үлеменә сәбәп булган Мусаны үзенең өендә тәрбияли. Һәм дә инде Муса алейһиссәлам үсә, яшь бер егет була, көчле була. Һәм дә инде шушы кыйсса безгә нәрсә сөйли? Көннәрдән көн бер көнне ул бер кешене үтерә. Ягъни Фиргавеннең халкыннан бер кешене үтерә. Һәм дә инде Мисырдан кача. Гаскәрләрдән, Фиргавеннең газабыннан кача, Мәдьян шәһәренә китә. Һәм дә шушы Мәдьян шәһәренә килеп җиткәч, ул шушы шәһәрнең читенә барып җитә дә, бер кое күрә. Коеда инде кешеләр үзләренең малларын эчерәләр, малларын су эчертәләр. Һәм дә инде читтә торган ике кызны күрә. Ике кыз коега килмиләр, малларын эчертмиләр. Һәм дә инде аптырап, Муса алейһиссәлам аларның яннарына бара да, алардан сорый, сез нигә калган кешеләр сыман үз малыгызны эчертмисез? Һәм дә инде теге кызлар әйтәләр, Ла насқи хатта ясдыр риау ва абуна шейхун кабир. Ул кызлар әйтәләр, безнең инде гаиләдә безнең әтиебездән башка ират юк. Ә безнең әтиебез инде ул өлкән яшьтә булган бер карт. Ул инде безгә ярдәм итә алмый. Шуның өчен без үзебез шушы коедан суны ала алмыйбыз, ди. Шушы суны алып эчертә алмыйбыз, ди. Бөтен шушы кешеләр үзләренең малларын эчертеп бетергәч, без инде җирдә калган суны үз малыбызга эчертәбез, ди. Һәм дә инде Муса алейһиссәлам аларны жәлләп, аларның малларын эчерә. Һәм дә инде шундук Муса алейһиссәлам теге кызларны жәлли һәм дә инде барып аларның шушы малларын эчертә. Һәм дә инде Муса алейһиссәлам ул инде ач була. Аның шушы Мәдьян шәһәренә килеп җиткәндә бернинди малы мал, мал мөлкәте дә булмый, бер таягы гына була. Һәм дә инде үз мохтаҗлыгын кешеләргә белдертмичә, ул бара да бер агач күләгәсенә утырып, Аллаһ Тәгаләдән дога сорый һәм әйтә: Рабби, иләйя лима анзалта иля мин хайрин факир. Рабби инни лима анзалта иля мин хайрин факир ди. Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп әйтә, Әй Раббым, синең нигъмәтләреңә мин мохтаҗ калдым. Синең нигъмәтләреңә мин мохтаҗ калдым дип ялвара. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсәкәй? Шушы кызлардан бер кызны үзенә җибәрә, һәм шушы кыз килеп җитә дә янына әйтә, Әй Муса, безнең әтиебез сиңа рәхмәтен белдерәсе килә, ди. Безнең белән бар әйдә, һәм дә инде Муса алейһиссәлам аларның гаиләсенә бара һәм алар белән туганлаша. Ягъни шушы кызга инде ул шушы кыз кызны үзенең хатыны булып ала һәм дә алар белән эшли, аларда яши, аларда тәрбияләнә. Һәм дә инде безгә кыйсса нәрсә дәвам итә, нәрсәне сөйли? Муса алейһиссәлам Мисырга кайтырга ниятли. Һәм дә инде Мисырга юл тота, һәм дә инде бер Юлда булганда, салкын төнне Аллаһ Тәгалә аны Туа үзәненә чакыра. Туа үзәненә чакыра һәм дә Муса алейһиссәламне пәйгамбәр булып сайлый. Пәйгамбәр булып сайлый һәм әйтә, Әй Муса, син инде Мисыр шәһәренә кайт, Мисыр өлкәсенә кайт, Фиргавеннең сараена бар һәм Фиргавенне дингә чакыр. Чөнки ул бик начар эшләр эшли. Үзен Аллаһ дип чутлый һәм дә кешеләрне рәнҗетә. Син аны дөреслеккә чакыр, бәлкем ул синең артыңнан иярер, дип, пәйгамбәрне шушы Фиргавен янына чакыра, янына җибәрә пәйгамбәр итеп. Һәм дә инде пәйгамбәребез саллалла, пәйгамбәр Муса алейһиссалату вассалам, ул инде бара Фиргавенне тәүхидкә чакыра, Аллаһның диненә чакыра, Аллаһ бердәнбер булганын сөйли. Ләкин Фиргавен аны кабул итми. Фиргавен Мусаны, Син күрәзәче, син колдун дип үзеннән көлә. Һәм дә инде әйтә, мин ди, үземнең иң мәһерле, иң яхшы күрәзәчеләрне чакырырмын ди. Һәм дә алар синең белән көрәшерләр ди. Һәм дә инде Фиргаун бер көн сайлап куя. Һәм дә пәйгамбәр Муса шушы көндә күрәзәчеләр белән очраша һәм дә инде аларга әйтә, сез ди үз таякларыгызны ташлагыз ди. Ягъни тегеләр тегеләргә әйтә, күрәзәчеләргә әйтә, сез үзегезнең сихерегезне кылыгыз ди. Һәм дә инде алар таякларын ташлыйлар һәм таяклары селкенә башлый. Селкенә башлый, елан сыман. Ләкин Муса алейһиссәлам курка. Һәм Аллаһ Тәгалә аңарга вахи иңдерә, ягъни аңарга илһам иңдерә, әйтә, Әй Муса, син курыкма, чөнки сихерчеләрнең сихерләре сиңа зыян китермичәк, ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Ла юфлиху сахиру хайсу ата. Алар, ди, сихерчеләр беркайчан да уңышка ирешмәячәкләр, ди. Һәм дә Аллаһ Тәгалә әмер итә, син, ди, үз таягыңны ташла, ди. Һәм Муса алейһиссәлам таягын ташлый, теге таяк олы бер, чын, чыннан, чын рәвештә бер еланга әверелә. Тегеләрнең таяклары, сихерчеләрнең таяклары селкенә генә. Алар инде нәрсәкәй, чын рәвештә еланга әйләнмиләр. Ә инде Муса алейһиссәламнең таягы могҗиза рәвештә, могҗизави рәвештә еланга әйләнә, теге, теге таякларын ашап бетерә. Һәм дә сихерчеләр шул вакытта, шул мизгелдә аңлыйлар, шушы пәйгамбәрнең сихерче булмаганын аңлыйлар һәм дә инде шундук сәҗдәгә китәләр дә әйтәләр, кычкырып әйтәләр, без ди, пәйгамбәрнең, Муса пәйгамбәрнең Инде Аллаһ Тәгаләдән безгә җибәрелгәненә ышандык һәм дә Аллаһ Тәгаләне бердәнбер Раббыбыз дип таныдык, диләр. Ягъни Фиргавеннән ваз кичәләр һәм әйтәләр, без ди Аллаһка ышанабыз, бүтән бер кешегә дә ышанмыйбыз. Һәм дә Фиргавен боларны инде әйтә, сез минем рөхсәтсез ышандыгызмы әллә дип, боларга инде нәрсәкәй каты дәшә һәм дә әйтә, әгәр дә сез шушы диннән баш тартмасагыз, Һәм дә минем динемә кайтмасагыз, мин сезне үтерермен, ди. Кулларыгызны, аякларыгызны кисеп, сезне нәрсәкәй үтерермен, ди. Ләкин инде теге сихерчеләр нәрсәкәй алданмыйлар. Алар нәрсәкәй шушы газаптан курыкмыйлар, һәм дә инде шушы Фиргаун аларны үтерә. Менә карагыз, 5 минут элек кәфер булган, Аллаһка ышанмаган, Фиргаунны Аллаһ дип таныган кешеләр Бер мизгел эчендә шундый иман китерәләр ки, аларның иманнары шундый көчле була ки, алар инде газаптан курыкмыйлар, үлемнән курыкмыйлар, инде нәрсәкәй, бер Аллаһка гына ышанып үләләр. Шуның өчен менә шушы кыйссадан без нинди файда чыгарабыз үзебезгә? Иң беренче, ул инде бу дөньяда һәм теге дөньяда Аллаһка ышанган кешеләр генә уңышка ирешәчәк. Бу дөньяда да, теге дөньяда да. Чөнки теге дөньяда Аллаһка ышанмаган. Ты этот беззвучно поставь. Чөнки бу дөньяда Аллаһка ышанмаган һәм аңа буйсынмаган кешеләр теге дөньяга теге дөньяда бернинди уңышка да ирешә алмаячаклар һәм Аллаһның җәннәтенә керә алмаячаклар. Һәм дә инде пәйгамбәрнең шушы Әхлагыннан без күрәбез, әгәр дә берәр нинди начарлык килеп чыкса, мохтаҗлыбыз килеп чыкса, без инде иң беренче Аллаһ Тәгаләгә ялварырга тиешбез. Әгәр дә берәр нинди начарлык килеп чыкты икән, иң беренче Аллаһ Тәгаләдән сорагыз. Шундук атлыгып кешеләргә бармагыз, сәбәп кылырга ашыкмагыз. Иң беренче утырып, Аллаһ Тәгаләдән ихлас рәвештән Дога сорагыз, аннары соң гына сәбәп кылыгыз, аннары соң гына кешеләргә барыгыз. Һәм дә шушы тәвәккәллек булса, әгәр дә кеше ихлас рәвештән Аллаһ Тәгаләдән сораса, Аллаһ Тәгалә бөтен начарлыкларны үзеннән алып куячак. Һәм дә инде икенчедән, бу дөньяда Аллаһ Тәгаләнең иң яратмаган коллары кайсылары? Ул инде Аллаһ Тәгалә аларга сынаулар җибәрә, Аллаһ Тәгалә аларга могҗизалар җибәрә, Аллаһ Тәгалә аларга дәлилләр җибәрә, инде газапларын җибәрә. Шушы колым, мин аңа газап җибәрәм, шушы колыма мин сынау җибәрәм. Бәлкем ул инде уйлар, бәлкем ул дингә килер, бәлкем ул миңа буйсыныр дип, Аллаһ Тәгалә шушы сынауларын җибәрә. Ләкин бу коллар Аллаһның иң яратмаган коллары, нинди генә газап, нинди генә сынау килмәсен, алар Аллаһка ышанмыйлар, Аллаһка буйсынмыйлар һәм дә мусульман булмаган рәвештә үләләр. Аллаһ Тәгалә шушы начарлыктан, шушы кәферлектән, шушы инде Аллаһның газапларыннан безне сакласа иде һәм дә безгә тәвәккәлле, тәкъвалы бәндәләр булырга насыйп вә мияссар кылса иде. Акулу ма тасмаун ва астагфируллаһ ли ва лакум. Субханакаллаһ бихамдик. Нашһаду ан ла илаһа илля анта настагфирука ва натубу илейк.